Сәлам дуслар, мин Алсу Сибгатуллина булам. Мин бизәнү әйберләре остасы. Бизәнү әйберләрен мин 8 елдан артык ясыйм. Иң башта ул минем декретка чыккач, шундый бер юангыч кебек кенә иде. Буш вакытымны гына бүләй алайдым, чөнки балалар кичкенә булганда үзеңне тулысынча шушы шөгыльгә биреп булмый. Ә инде соңрак тартылгач, шөгылем хоббидан, гади хоббидан гына яраткан эшемә әйләнде. Кичкенә чактан ук шундый матурлыкка омтылайдым. Һәрбер кызлар кебек инде бөтенесе кичкенә чакта әниләренең төймәләрен, әбиләренең балдакларын, йөзекләрен киеп йөргәннәрдер. Миндә нәкъ шулай ук. Шуңа күрә шушындый бизәнү әйберләренә омтылышым кичкенәдән иде. Һәм инде үскәч мин дә шундый матур әйберләр ясаячакмын дип шулай хыялланып йөридем дә хәзер үсеп, югары белем алгач кына, кияүгә чыгып, балалар тугач кына менә шушы кичкенә вакыттан ук килгән хыялымны тормышка ашырдым. Һәм чыннан да үземнең ясаган эшләремне яратам. Үз шөгылемне, үз һөнәремне яратам. Үземне мастер буларак, остаз буларак үстерергә тырышам. Күп кенә яңа техникаларга үзем өйрәнәм. Һәм инде менә күрә аласыз, татар милли юнәлешен алдым соңгы вакытта. Менә бу изү, ул безнең гадәти әбиләребезгә хас булган изүгә бик ошамаган, чөнки бу минем яңаша материаллар кулланып, яңаша техникалар кулланып, безнең хәзерге заманга адаптацияләштергән изүнең түре. Аны икенче төрле калия дип әйтсәк тә була, ләкин төсе буенча да инде бу изүнең татарныкы булуына бернинди шик тә туырга тиеш түгел. Ә менә бусы мин ясаган шулпылар. Алар инде пайка ысулы белән ясала, махсус паяльник белән. Менә шушы пыяла стразалар җыела. Һәм инде минем шулпыларымның тагын бер кызыклы бер өлеше бар. Аны менә бу резинкаларын алып, швензалар беркетеп, алка кебек тә киеп була. Кулдан җыйганга алар бик җиңел. Чәчтә дә йөртергә, колакта да йөртергә бик җайлы. Мин төрле техникалар кулланам. Аларның төбе ике техника, пайка һәм чигү. Шушы ике техника белән бизәнү әйберләрен ясыйм. Менә шушы эшчәнлегемнең башында мин төрле бизәкләр ясыйдым. Брошкалар, йөзекләр, таҗлар. Мин дә оста кебек үземне эзлидем. Һәрбер художник үзен башта эзли. Аннары үзен тапкач, үзенә ошаган юнәлеш алгач, ул шушы юнәлештә үсә бара. Ничек итеп мин татар милли бизәкләре юнәлешенә кирип киттем? Минем иң якын дустым бар, Гөлнара Нурмөхәмәтова. Ул миңа 3 ел элек әйткән иде: "Алсу, менә Казан, без әле Мәскәүдә тора идек. Алсу, Казанда менә шундый татар милли культурасы юнәлеше көчәя бара, күп кенә дизайнерлар шушы юнәлешкә мөрәҗәгать итә. Дигәч, әйдә син дә беренче ясап кара әле" дигән иде. Һәм инде бөтен экспериментларымны мин шушы якын дустымда куя башладым. Яңа шулпыларымда, иң беренче шулпыларымны да аңа ясаган идем. Беренче тестовый изүләремне дә аңа ясап биргән идем. Аннан соң инде шул фотографиялардан дуслар күреп, күп сораулар килә башлады. Шуннан соң инде заказга татар милли юнәлешендә булган бизәкләрне заказга эшли башладым. Хәзер инде мин күп кенә татар эстрадасы артистлары белән дә бергә эшлим. Иң күп эшләгән кешем ул Гайнуллина Мәдинә. Аның бик күп кенә сәхнә образларына без стилистлар белән бергә коллаборациядә алар киемнәр әзерләп, мин шушы киемнәргә аның образларынан түгеп китереп бизәнү әйберләре ясадым. Һәм инде бер мәлне миңа Инстаграмга шундый бер хат килде. Сез татар милли бизәнү әйберләрен ясыйсыз, ләкин сезнең әйберләрегез бер дә ошамаган бит. Менә монда безнең әбиләрнең менә шундый шулпылары булган, сезнең менә шундый бер дә ошамаган дип язганнар иде. Мин моңа әлбәттә бер дә үпкәләмәдем, чөнки әйе, минем әйберләрем бездәге өйрәнгән тарихи китаплардагы кебек түгел, чөнки минем андый максатым да юк. Минем максатым элеккеге милли әйберләрне заманча адаптацияләштереп, яңачалыклар кертеп, яңа техникалар кулланып, яңа бер юнәлештә үсүем. Шуңа күрә менә күрә аласыз яка чылбыры.
ул да әлбәттә формасы инде теге безнең әбиләр кигән яка чылбырларына охшаган, ләкин монда фирүзә ташлары кулландым. Элеккеге эшләнмәләрдә стразалар кулланмаганнар бит инде. Безнең бит инде калфакны ничектер аерым калфакны чәчкә яулыкка беркетәләр. Мин менә кызларга җайлырак булсын өчен аларны иң баштан ук менә шушындый ободокларга тегәм. Һәм чыннан да минем клиенткаларым бөтенесе дә рәхәтләнеп кия, ул баштан да төшмәй, аны җайлы тиз-тизенә киеп куярга була. Шулай ук менә түбәтәй турында да аерым әйтәсе килә. Минем түбәтәйнең бер бик зур кызыклы үзенчәлеклеге бар. Ул минем тоташ пайкадан ясалган. Ул шундый үзе корона кебек, таҗ кебек, ә үзе түбәтәй формасында. Гадәттә бит безнең түбәтәйләр шундый бәрхәт тукымадан тегелә. Минеке менә шундый. Һәм шушы түбәтәйләрем дә бөтенесе ободокта, чөнки кигәндә тиз киярлек булсын, һәм җайлы киярлек булсын. Баштан төшмәсен. Чираттагы заказны башкарам. Шундый каурый формасындагы брошка. Ул безнең яшел төстә була. Шундый безнең махсус кияргә бераз аркага җайлырак булсын өчен махсус инструментлар бик күп алырга туры килә. Эшнең җайлылыгы да бик мөһим. Эш җайлы барса, бизәнү әйберенең сыйфаты да югарырак була. Материаллар ул аерым олы тема. Аларны табу, аларга заказ бирү, аларны исән-имин кайтарттыру безнең почталар аша. Ул да шундый бер зур эш. Һәм инде акча ягыннан очсыз әйбер түгел, чөнки һәрбер останың үз тикшергән поставщиклары бар. Шул поставщиклар белән генә эшлисең, аларның сыйфатларын инде мин еллар буе тәҗрибә рәвешендә тикшердем. Брошканы мин брошкаларны чигеп ясыйм. Ул бик катлаулы, пайкага караганда чигү эше бик күп вакыт ала. Чөнки һәрбер тибәне, һәрбер сәйләнне аерым шайтып тегеп беркетергә туры килә. Менә хәзер брошканы ясар алдыннан без аның рәсемен фетрга төшерәбез. Фетрның каты булуы мөһим. Каты булганда безнең брошка шундый форманы тота торган була. Аннары без менә шушы контурлар буенча менә бу материал шундый кичкенә генә пружинага охшаган, канитель дип атала. Бу канитель Индиядә ясала. Индиядән кибетләр кайтарттыралар инде. Менә шушы кырый-кырыйлап контур буенча без шушы канитель белән тегәбез. Шушы канитель белән теккәндә безнең брошканың рәсеме төймәләр белән чиккәч шундый ачык була, кырый-кырыйлары матур күренә торган була инде. Аннары шу канительне тегеп бетергәч, шушы эчендәге урыннарны төймәләр, сәйлән, стразалар белән тутырабыз. Онсы инде уста ничек уйлап чыгара дизайнын, шулай эшли. Менә мин шунлап әйткәндә бер качанда бернинди мастер-класслар сатып алганым юк. Бернинди курсларда сатып алганым юк. Үзем дә курслар ясамадым әле, вакытым гына юк. Ләкин мин бушлай марафоннар күп итеп уздырган бар. Инстаграмда, туры эфирларда кызларны менә таҗ ясарга өйрәткән идем, Хюррем Султан стилендә. Аннары брошка ясаган идек яңа елга, алкалар ясарга өйрәнгән идек. Үзем бернинди мастер-классларда алмыйм, чөнки мин бөтенесенә үзем төшенергә яратам. Пайканы ничек өйрәндем. Хәзер пайка буенча бик күп кенә осталар видео дәресләр саталар. Мин аларны махсус алмадым, миңа үземә кызык иде. YouTube'дан сакаллы бабайлар, радиоприборлар паят иткәннәрне карап, әйтәм, бер әйбер бит инде. Шуларны үзем ясап карап, шулай итеп пайканы өйрәндем. Инстаграмда бит инде бизәкнең бөтен матурлыгын күрсәтер өчен видео төшерәм. Утларны шунда көйләп, бөтен ялтыравыкларын күренсен өчен. Һәм еш кына инде минем балалар һәрвакыт янымда. Әлдә ярым әйтәм, Инстаграмда музыка коеп була хәзер. Берсендә шундай бер подборка ясаган идем, видео шундай музыкальный ряд куймыйча видеолар төшергән. Һәрберсендә әней, аш эсә килә, су шалар. Бөтен видео шундай. Бер видеода тыныч төшергән видео юк инде. Әлләрен әйтәм, музыка бар. Сезнең каналыгыз тамашачыларына момык энҗе, урысчасы хлопковый жемчуг дигән материал турында бераз сөйләп китәсе килә. Чөнки ул материал турында
кызлар бик белмиләр, аларны мин оста буларак әйтәм, аңлатам. Кайбер осталар да ул материал турында белми икән дигән фикергә килдем соңгы сөйләшүләрдән соң. Шуңа күрә бераз сөйләп китәсе килә иде. Мамык инҗе ул японлар тарафыннан уйлап чыгарылган шундый материал. Аның эче чын мамыктан. Шундый мамыктан шариклар ясала. Ул шариклар шарлар махсус бер буяу белән каплана, шундый перламутр төстә. Һәм инде менә шундый күрәсезме? Тамчы формасында менә бу төймә, ул бик җиңел. Шуңа күрә мамык инҗене күбрәк зур итеп ясыйлар. Һәм шундый зур булуына карамастан, мәсәлән, менә бу төймә, ул бик зур. Әгәр дә ул чын инҗе булса, ул бик авыр булачак. Менә бу чын инҗе төймәсе белән чагыштырганда, аны менә тотып карасаң, сизелә. Менә бу кичкенә төймә, бу олы төймәдән күпкә авыррак. Шуңа күрә мамык инҗедән ясалган бизәнү әйберләре алар бик җиңел. Һәм инде хатын-кызларга олы алкалар ясаганда да аларны кияргә бик җиңел. Хәзер инде шушы мамык инҗе популярлаша, аны күп кенә осталар куллана үз эшләрендә. Менә мин дә сезгә хәзер шушындый алка ясарга өйрәтмәкче идем. Беренче карашка ул шундый авыр кебек тоелса да, ләкин аның эшләве бик җиңел, җаен белсәгез. Безнең хәзер менә шушы мамык инҗене менә бу пин дип атала торган шундый әйбергә утыртабыз. Һәм инде мамык инҗенең шундый бер ягы бар, аның эче мамыктан ясалганга, кайберләренең шундый тишекләре зур булырга мөмкин. Мәсәлән, менә бу сынакайма. Һәм менә безнең пинның менә бу түгәрәге батырга мөмкин. Шуңа күрә ул батмас өчен без менә шундый кичкенә генә төймә белән беркетәбез. Менә ул. Так, хәзер тагын мин бик яратам Сваровский инҗесен кулланырга. Сваровский жемчуг. Ул пластик түгел, ул шундый махсус кристаллдан ясалган. Шуңа күрә күп кенә ел киеп йөргәндә дә бизәнү әйбере үзенең төсен югалтмый. Бик сыйфатлы материал, һәм дә бик кыйбатлы. Менә аның зурагы, шундый алт өстә күрсәтер өчен генә куйдым инде. Хәзер менә шу Сваровский төймәсен өскә куябыз да пинны менә бу өчен түгәрәкләтеп элмәк ясыйбыз. Аның эчендә плоскогубцы һәм круглогубцы дигән инструмент кулланабыз. Элмәк ясар өчен без пинны баштан 90 градуска бурып куябыз. Артык койрыгын кусачка белән кисеп алабыз. Аннары круглогубцы белән түгәрәкләтеп шундый элмәк ясап куябыз. Менә безнең алканың аскы өлеше, беренче өлеше әзер. Хәзер менә шушы уртанчы төймәне җыябыз. Шундый ук пин, ләкин инде безнең бу пинның очында түгәрәк булгач, монда безнең элмәк. Шулай ук плоскогубцы белән бүкләп, кусачка белән артыгын кисеп алабыз да. Икенче якта да круглогубцы белән тагын бер элмәк ясап куябыз. Безнең элементлар әзер, хәзер аларны җыярга гына кирәк. Менә бу швенза дип атала. Үз эшемдә мин югары сыйфатлы швензалар кулланам, чөнки начар сыйфатлы швензалар кулланганда колаклар бозыла, йөрергә авыр була. Безнең шундый гади генә, ләкин бик матур алкабыз әзер. Бизәнү әйбере ясаганда иң күп вакыты җыю да түгел, чигү дә түгел, уйлап табу аның. Менә кайбер вакытта берәр артист, мәсәлән, шалтырата, менә шундый күлмәккә, шундый образ берәр артистларга бит яңа төр кирәк, ул беркемгә дә булмасын, кабатланмасын.
менә Мәдинә Гайнуллинаның бер образына әллә 2 атна уйлап йөрдем инде. Менә йөрисең, теге башка фотографиялар карыйсың, башка дизайнерларны карыйсың, теге илһам эзләп йөрисең, аннары кылт итеп башка төшә, тиз генә ясап куясың, аннары уже процессы тиз китә. Ну, менә артистларга уйлап табуы бик кыен. Инстаграмда бер хатын яза. Инде кеше язгач, инде баштан аккаунтына кирип карыйсың, ниндирәк кеше микән, ниндирәк шөгыле микән, бәлки артисттыр, бәлки җырчыдыр инде. Юк, бу гади генә ханым, хуҗабикә, медсестра булып эшли бугай. Ул миңа сорый, миңа ди бик зур корона кирәк ди. Хөррем Султанныкы кебек ярармы әйтәм. Зур коронаның да шиге бар. Менә максимальный 8 сантиметр булганда, ул шундый җайлыгына башка утыра. Мин моңа рәсемнәр ясап, менә 8 сантиметр. Юк, ди, сез мине аңламадыңыз. Миңа бик зур корона кирәк ди. 16 сантиметр булсын ди. Ярармы әйтәм, сез әйтәм берәр миңа бит белергә кирәк. Әгәр дә берәр чарага булса, бәлки аның костюмы бардыр. Миңа бит төсен дә уйларга кирәк. Мин ул вакытта костюмның фотографиясын сорыйм, чөнки үземнең фикерләремне, үз тәкъдимнәремне шул күлмәккә карап әйтә алам инде. Юк, ди, мин бер кайда йөрмим, мин бер кайда выступать та итмим ди. Мин өйдә генә киеп йөрим ди. Ирем шулай итеп бүләкләр ала. 16 сантиметрлык зур корона ясадым мин аңа, җибәрдем. Ире аңа туган көн итеп бүләк итеп ясаган инде. Наша өйдә киеп йөри ул. Үлеп яратам ди Хөррем Султан киноларын. Менә шаккаттым, ләкин менә шаккаттым теге яхшы формада шаккаттым, сокландым мин ул ханым белән. Аннары Инстаграмда кирип карагач, инде аның башка төрле мастерлардан да шундый тожлар заказывать итә икән ул. Без кайбер вакытта мин моны кая кием инде, бер кая да бармыйм дип йөрибез. Кеше менә өйдә дә ире өчен матур киенеп йөри икән.